Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллах инде мин бик кирәк дип таптым. Шушы Аллаһы Тәгаләнең дусты булу турында. Аллаһы Тәгаләгә якын булу турында. Ни өчен дигәндә, muhterem kardeşler, бу дөньяда без яшәгәндә онытып җибәрәбез безнең чын дустыбызның, чын якын кешебезнең, якын затыбызның кем икәнен. Чөнки ничек кенә бу яңгырамасын, бәлки яңгырар ничектер зур сүз, гаделсезлек булыптыр да, ләкин бу дөньяда безнең дусларыбыз юк. Бөтен дусларыбыз да алар шартлы рәвештә генә безнең дусларыбыз булып торалар. Чөнки үзегез белеп торасыз, аралар ерагаю белән, мәсәлән, хәтта бик якын дусларның да аралары суына. Хәтта бер-берсен яраткан кешеләрнең дә мәхәббәтләре сүрелә. Әле бер хатын-кызның шулай тормышын укып утырам инде. Кызык өчен генә. Менә ди, аерылдылар ди, без аерылдык иребез белән нәрсәгә ди. Мин кентен эштә ди, ул кентен эштә ди. Шулай итеп, мәхәббәтебез сүрелде, суынды ди, һәм без инде бер-беребезне яратмый башладык, аерылдык ди. Бу инде мөселман кешеләр түгел, шуңа күрә теге бу аерылуны дөресме, юкмы дип миннән сорамагыз. Әмма чыннан да аралар ерагаю белән шулай бит, хисләр дә сүрелә, онытылып китәсең. Һәр балаларың ерак булган вакытта да ничектер барбер йөрәгең балаларыңа карата суына башлый. Әгәр көн сайын яныңда, шушында алдыңда йөгереп йөрмәсәләр. Менә шуңа күрә, muhterem kardeşler, бу дөньяда барбер безне арабызны айыра торган әйберләр бик күп, һәм бу дөньяда чын хакыйкый дустыбыз дип, гарәпчә әйтеп әйткәндә, вәли дип без бер кемне дә әйтә алмыйбыз. Ничек кенә ул сәер яңгырамасын. Безнең шуңа күрә дә омтыла торган иң зур якын дустыбыз бар, ул Аллаһы Тәгалә. Менә аның дуслыгын югалтмаска, аның безгә карата ышанычын югалтмаска без тырышырга тиеш көн сайын. Менә шуның белән без шөгыльләнергә тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә Аллаһы Тәгаләгә ярасагыз, кешеләргә дә ярарсыз ди. Әгәр дә кешеләргә ярарга тырышсагыз, Аллаһка да ярамассыз, кешегә дә ярамассыз ди. Менә шуңа күрә дә, muhterem kardeşler, Аллаһы Тәгаләнең иң якын дустыбыз һәм аңа ярарга кирәк икәнен онытмаска кирәк, һәм гел Аллаһы Тәгалә дип аның сүзен без күз алдында тотарга тиешбез. Кай вакытта, muhterem kardeşler, шундый сүзләр дә ишетергә туры килә. Мәсәлән, Алла сүзен сөйлисең, сиңа кемдер әйтә, миңа бу сүз ошамый ди. Я булмаса әйтергә мөмкин, мин бу сүз белән килешмим ди. Әгәр килешмисең икән син, яки сиңа ошамый икән, демәк син дә Алла сүзен китер. Әгәр Алла сүзен китерә алмасаң, ошавыңны, шатмавыңны ераккарак куеп тор. Чөнки бу синең ошавың, шатмавың. Бу Алла сүзе. Моның аермасы бик зур. Аллаһы Тәгаләнең сүзен шулай бит. Әгәр без аны чыннан да якын дустыбыз итеп, вәли итеп карыйбыз икән, без аның гел өстен куябыз, без үзебезнең сүзебезгә караганда. Менә шушы, muhterem kardeşler, ул дин дигән нәрсә. Динебездә Алла сүзе белән әйтелгән вакытта үзеңнең сүзеңгә, үзеңнең шәһвәтеңгә, нәфсеңгә юл һәм урын калмый. Ничек кенә син акыллы булып күренсәң дә. Muhterem kardeşler, менә шушы әйбер җитеп бетми безгә мөселманнарга. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дигән гамәл дә әс, һәм Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дигән дуслык та әс, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дигән нәфәкать, ягъни кемгәдер ярдәм итү, булышу да әс мөселманнарда. Чөнки монда гел уйлыйбыз үзебезнең ниндидер нәфесебез белән, акылыбыз белән. Беренче булып йөрергә тиеш әлбәттә инде ул Алла сүзе. Чөнки чын дус булган вакытта бу дустың өчен син бер нәрсәңне җәлләмисең. Чын дуска. Үзеңне фида итәргә, курбан итәргә син әзер булып торасың. Шушы ул, muhterem kardeşler, дуслык. Икенче яктан караганда, әгәр дә без Аллаһы Тәгаләне дус итеп алсак, Аллаһы Тәгалә безне дус итеп ала. Аллаһы Тәгалә сине дус итә икән, монда инде сиңа бүтән беркем кирәкми. Ни өчен? Коръәни Кәримдә әйтелә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Әлә инна әүлия Аллаһи ла хауфун алейһим ва ла һум яхзанун. Аллаһы Тәгаләнең дуслары, әүлияләре була инде шулай бит дус дигән сүз. Алар бер вакытта да курку белмәсләр, һәм бер вакытта да хәсрәт күрмәсләр ди. Ягъни Аллаһның дусты булсаң, курку һәм хәсрәт сиңа борчу юк.
Ә без бит бу дөньяда иң интеккән әйберебез курку һәм хәсрәт борчу. Ачлык куркыныч түгел, ачлык китергән курку хәсрәт куркыныч. Хәерчелек куркыныч түгел, хәерчелек алып килгән курку һәм хәсрәт куркыныч. Менә шулар куркыныч. Ниндидер ситуация үзе куркыныч түгел. Әмма нинди генә ситуация булса да син курку хәсрәт тә белмәсең. Һәм бу курку хәсрәтне алып килә торган синең белән ситуациядә булмаячак. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышыннан күрәбез, әз кешеләр күп кешеләрне җиңделәр. Әллә нинди курку халәтендә булып, ачлык халәтендә булып, юкка чыгу, геноцид халәтендә иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Сез беләсезме, моны күз алдына китерергә авыр. Менә без китаптан укып утырабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне өеннән куып чыгарганнар. Яра куганнар. Монда салмышта ике чине җимәргә килделәр. Бульдозерлар белән. Шулай бит. Күпме тавыш чыкты. Судка бирәләр. Урамы хатын-кызлар җылап чыгалар. Без төзедек монда, без салдык. Почему нас сносят тегеләй булай? Это незаконно. Аларны бит илдән кумыйлар. Шәһәрдән кумыйлар. Аларны төзегән илләреннән куалар. Барыгыз башка җиргә барып салыгыз диләр инде. Күпме хәсрәт кешегә шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне өеннән түгел, шәһәреннән кудылар. Үзенең туган җиреннән кудылар. Баш син монда кирәк түгел, без сине үтерәбез диделәр. Китмәсәң диделәр. Шулай бит. Бу геноцид, мөхтәрәм кардәшләр. Мөселманнарны әйттеләр, без сезне юкка чыгарабыз. 10,000 кеше килде. Мәккәдән килде 10,000 кеше, 3,000 мөселманны юк итәргә. Мәдинә шәһәрендә яшәгән мөселманнарны юк итәргә килде 10,000 кеше. Мәдинә шәһәрен уратып алдылар. Әгәр дә кергән булсалар, геноцид буласы иде. Геноцид дигән сүз ул зур сүз, мөхтәрәм кардәшләр. Без менә хәзер фашизмның нәрсә икәнен ишетеп беләбез. Немецлар бит килде безне юк итәргә. Алар безнең илебезне басып алырга гына килмәде. Безнең илебезне генә басып алырга килсәләр, татарлар чыгырлар иде немецлар ягына. Нәрсәгә? Алар әйтерләр иде, безгә бит айырмасы юк. Урыс астында яшибезме, фашист астында яшибезме, безгә иң мөһиме үз илебездә калырга шулай бит. Ләкин татарлар чыкты фашизмга каршы нәрсәгә? Чөнки алар килделәр сине юк итәргә. Шәхсән сине, гаиләңне, балаңны юк итәргә килделәр алар. Геноцид ясарга килделәр шулай бит. Менә шуңа күрә бу очракта, мөхтәрәм кардәшләр, геноцид булырга тиеш иде. Әмма Аллаһы Тәгаләнең дуслары булу сәбәпле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм мөселманнар алар исән генә калдылар түгел. Мөшрикләр үзләре юкка чыктылар. Гарәп ярым утравында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кыямәт көненә кадәр ширк булмаячак диде. Монда әллә ничә Аллаһка табынган урында ширк булмаячак. Алар юкка чыктылар, мөхтәрәм кардәшләр. Бер вакытта да Аллаһы Тәгалә ягында булган кешеләр курку белмәсләр һәм белмәсләр борчу хәсрәт диде. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләне дус итеп алырга кирәк. Без бүген әллә инде конспирология әллә нәрсәләр карабыз. Берәүләр әйтә, еврейлар кебек булырга кирәк. Алар кебек кешеләргә кирәк. Берәү әйтә, менә булар белән дус булырга кирәк. Берәү әйтә, булар белән дус булырга кирәк. Берәү әйтә, булар белән дус булырга кирәк. Алла белән дус булырга кирәк. Алла белән дус булсаң, сиңа бүтән беркем кирәкми. Берсе дә әйтми, Алла белән дус булырга кирәк дип. Әллә нәрсә сәясәт кыралар монда башларында. Монда Кытай, хәзер Кытайга якын булырга кирәк. Монда Европа, монда Америка фәлән фәсмәтән. Әйтә, Япония менә алга киткән. Алла белән дус булырга кирәк. Алла белән дус булсаң, мөхтәрәм кардәшләр, бер качакта, бер вакытта да югалмыйсың да, курку да белмисең, һәм бер вакытта да хәсрәт кичермисең. Татарның менә шушы мескен гаибе шунда инде. Һаман кем беләндер дус булырга йөри, Алла белән дус булуны оныта. Менә гел шушаның бер мескен бер гаибе дип әйтегән. Инде мөхтәрәм кардәшләр, кемнәр соң алар? Әүлияләр, Аллаһ Тәгаләнең дуслары. Аллазина аману кану яттaqун. Алар иман китергәннәр һәм тақва кешеләр. Кайбер кеше килә дә мин Алланың дусты ди. Мин ди Аллаһның якын кешесе ди. Иман китермәсәң, тақва булмасаң, син Алланың якын кешесе дусты була алмыйсың. Кемдер әйтә, Аллаһ Тәгалә мине ярата ди. Аллаһта иман китермәсәң, тақва булмасаң, Аллаһ Тәгалә сине яратмый. Ул сине ярата масштаб белән, глобаль масштабта, менә баканы яраткан кебек, шулай бит агачны яраткан кебек, ул сине ярата. Әгәр иман китермәсәң, ул сине мәхлук кебек ярата. Ашата эчәтә, әмма ул сине яратмый дусты кебек. Монда аермасы бар аның.
Аллаһның дусты буласың килсә, аның яратуын алам дисәң, сиңа иман китерергә һәм тақва булырга кирәк. Лахумул бушра фил хаяти дунья вал фил ахира. Аларга куаныш, шатлык булыр шушы әүлияләргә, Аллаһның дусларына дөньяда да һәм ахирәттә дә. Бу кешеләр югалмаслар дөньяда да һәм ахирәттә дә. Кай вакытта без гел ахирәттә генә безгә рәхәт булыр инде дип уйлыйбыз. Юк, дөньяда да сиңа рәхәт булачак. Алла бирсә. Дөньяда да сиңа куаныч булачак. Мөселман кешесе мөселман булмаган кешегә караганда дөньяда да әйбәтрәк яши. Әйбәтрәк дигән сүз байрак дигән сүз түгел. Байлык ул әйбәт яшәү дигән сүз түгел. Әйбәт дигән сүз ул җитешле яшәү дигән сүз. Курыкмыйча яшәү дигән сүз дөрес. Ул бәхет белән яшәү дигән сүз, ризалык белән яшәү дигән сүз. Чөнки бай кешене сез әле рәхәт яши дип уйлыйсызмы? Рәхәт түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Рәхәт түгел. Байларга рәхәт түгел бер дә. Мәсәлән, байларның 15 машинасы бар. Аны бер көнне чыгада, бер бай әйләнеп керим әле менә булды шестиосный Мерседес белән ди, гелик белән ди. Кереп утыра, машинасы кабынмый. Нишләп? 15 машинаның аккумуляторын җидереп торырга кирәк бит аны. Хәерченең гел кабына, девяткасы. Чөнки ул аны әле генә сүндерде. Шулай бит. Кайгысы юк аның. Чыкты, барды, аккумулятор җидерелгән, кабылган, әле генә өйдән истереп алып чыкты ул аны, шулай бит. Зарядкадан койды ул аны, кабызды, шулай бит. 15 машинаны кем аккумуляторын җидереп торсын инде, көн сайын кабызып торсын, шулай бит. Ул бит аның берсе белән генә җыри. Бүген менә вакыты булган аның. Акча санап утырган, шулай бит инде миллионнарны әзрәк җалы тимәлди, гелик белән әйләнеп кремәлди. Кабыза аккумулятор әйләнми. Да, аккумулятор әйләнми, психлана башлый. Нишләп җидермадыгыз, нишләп карамадыгыз дип беләгә инде. Шулай бит инде берсенә. Шулда йөргән кешегә инде, кул астында йөргән кешегә. Борчу бит, шулай бит. Аллага шөкер, мөселман кешесенә андый борчу юк аның. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, ул теге бай яшәү дигән сүз, ул гел борчусыз яшәү дигән сүз түгел ул. Байлык та борчу ул. Ал борчуны алар гына беләләр инде борчу икән. Аны син шуңа күрә дә бу дөньяда да куаныч, шатлык булыр мөселман кешесенә ди. Бу дөньяда да мөселман кешесенә шатлык, куаныч булыр. Хәерче яшәгән мөселманнардан сораганнар. Синең өеңдә Рәсулullah Умар радиллаһу анһу бер шундый тақва кеше янына килә, исемен оныттым инде. Өенә килеп керә дә, синең өеңдә ди берәйбер юк ди. Стәл бар ди. Шулай бит тора ди, менә палас ди, бүтән берәйбер юк ди. Син шулай хәерче яшисең менә ди. Без бит бу дөньяда мусафирлар ди. Мусафирның йөге әзрәк булган сайын барырга җиңелрәк ди. Дөрес бит? Дөрес, шулай бит. Ул шуңа куанып, шатланып яши. Миңа истереп барырга юк дип, җиңел дип, шулай бит инде. Йөген күбрәк булган сайын әлбәттә авыррак инде аны күтәреп барырга. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә Аллаһның дусты булу ул куркусыз һәм хәсрәтсез яшәү дигән сүз. Әмма һич тә уйламагыз, куркусыз һәм хәсрәтсез яшәү ул бай яшәү дип. Әлбәттә куркусыз һәм хәсрәтсез яшәү бу синең күңел халәтең, тормышыңның тыныч булуы. Менә шушы ул куркусыз һәм хәсрәтсез яшәү дөньяда да һәм ахирәттә дә. Ахирәттә инде куаныч икәнен асын үзегез дә беләсез. Аллаһның ризалыгы һәм җәннәт. Инде шулай ук Аллаһ Тәгалә кешеләрне бүлә ичелешкә. Кешеләр ичелештән тора ди. Кемнәрдән тора? Нинди ичелештән тора кешеләр? Олигархлар, урта хәлле кешеләр, шулай ук һәм хәерчеләр. Шулаймы? Юк, әлбәттә. Аллаһ Тәгалә аңа карап бүлми кешеләрне, шулай бит. Байлыкларына карап бүлми кешеләрне Аллаһ Тәгалә. Дәүләт кенә шулай бүлә кешеләрне. Дәүләт бүлә олигархларны, урта хәлле кешеләр, средний классты шулай бит һәм простолюдин дигән хәзер кертмәкче булалар инде термин. Аллага шөкер, без хәзрәтләр аңа кәләкмибез. Простолюдин дигән без интеллигенция галәгәбез икән. Әлхәмдүлилләh. Менә укысагыз, шулай укырга кирәк. Укысагыз булырсыз, Алла бирсә, интеллигенция шулай. Инде мөхтәрәм кардәшләр, ичелешкә бүлә кемнәргә? Без шушы Аллаһ Тәгалә, без шушы китапны бирдек ди, үзебезнең кулларыбыз арасыннан ди. Әле бу мин гыйбадина дигән сүз шулай бит инде. Мөселманнарны ичелешкә бүлә Аллаһ Тәгалә. Фәминһум залиму ли нәфсиһи. Үз-үзенә зыян китерүче, ягъни гынах кылучы була кеше. Ва минһум муктасид. Уртада йөрүче кеше, шулай бит инде. Чамасын белеп кенә динне тотучы. Ва минһум сабиқун бил хайрат биизнилләh. Һәм башкалар белән ярышып яшәүче изгелектә ди. Аллаһның дусты кем ул? Башкалар белән изгелектә ярышып яшәүче. Байлыкта ярышып яшәүче түгел. Изгелектә
ярышып яшәүче. Бер бабай, без инде бер бабай янына килдек. Ие аның инде җир астына кереп бара. Ире җир астына кереп бара. Анда инде хәерчелек әйтеп бетергез шулай бит. Анда иләр күп җирдә инде күреп булмый. Ул бабай хәерче түгел ул. Ул 100,000 мәчетләргә акча бирә. Ярдәм итә. Үлемтеккә акчаң бармы дип сорагач, җир өстендә калдырмаслар әле. Дөрес хәйлә. Шулай бит инде. Калдырмыйлар инде барбер шулай бит. Күршеләр акча җыеп күп бензине барбер. Әгәр акчаң булмаса да, чынлап та барбер кал. Мөселман кешесен җир өстендә калганы юк бит әле монда. Күңелмичә ятканы юк. Җир өстендә калдырмаслар әле ди. 100,000 мәчетләргә акча бирә. Бу сабиқун бил хайрат. Бу изгелектә ярышучы кеше бу. Әлбәттә без алай күбебез ярыша алмыйбыз шулай бит. Безгә инде татар кешесенә кирәк капкасы да яхшырак, кыймасы да яхшырак, йорты да яхшырак, түбәсе дә, машинасы да, ачу чыккач хатыны да инде шулай бит инде. Ну асы вот яхшырак аласың бит инде. Кеше хатыннары матур яшь, минеке генә мондый кәкре карт. Шуңа күрә тагын берне алып куясың инде яшьне янына шулай. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, асы да кирәк. Нәрсәлисез? Мунча кирәк. Асы да кирәк дип әйтәм, бабай авызыннан яшь хатын кирәк дигәч, әйтәм инде асы да бераз. Әйтәм бабайлар да яшь хатын сорап утыргач, әйтәм булмайды дигән. Ярый, мунчасы да кирәк, дөрес әйе. Яшь дөрес. Дөрес. Ташлап чыгып китәргә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, һәрбер нәрсәнең дә үз хикмәте бар. Әмма иң беренче безнең приоритет, өстенлек ул изгелектә ярышу. Кардәшең синең кергән икән укырга, син дә укырга кер. Кардәшең синең намаз укый икән 5 вакытны, син дә укы. Ярыш син аның белән. Изгелектә ярыш син аның белән. Аның малына карап ярышма шулай бит. Изгелегенә карап ярыш. Менә шушы була ул сабиқун бил хайрат һәм Аллаһ Тәгаләнең дуслары дигән сүз. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһның дусты булсаң нәрсә була сиңа? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу катси хадистә инде Аллаһ сүзе: "Мен азалла ли валиян фақад истахалла махарабати." Әгәр дә кемди минем дустыма ди Аллаһ Тәгалә әйтә, кимчелек китерсә ди, ягъни аны түбәнсетсә, аңа дошманлык белән чыкса ди, нәрсә? Мин аңа сугышны хәләл итәм ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе бу кешегә карата сугыш игълан итә. Алла белән сугышып буламы? Юк. Шулай. Бу инде җиңелгән сугыш. Баштан ук Алла белән сугышу. Шуңа күрә дә мин бу кешегә сугышны хәләл итәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһның дусты булсак, безгә бер нәрсәдә бернинди куркыныч та янамый. Әмма гел Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын күздә тотарга кирәк, исәптә тотарга кирәк. Монда нәфескә юл куярга ярамый. Сиңа берәр кеше әйтсә дә, ачу белән син уйларга тиеш. Аллаһ ризалыгы белән җавап бирәсеңме? Әллә үпкәләп, үч итеп җавап бирәсеңме? Шуны уйла. Аллаһ ризалыгы өчен булса, син җиңәчәксең. Үч итеп җавап бирсәң, ачуыңны басар өчен яки киресенчә нәфсең белән ул вакытта инде син җиңеләчәксең. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ ризалыгы өчен дип яшәгән очракта дошманыңа да юл булмас, үзеңә дә көнең яхшы матур булыр. Шушыны онытмаска кирәк мөхтәрәм кардәшләр, яшәгән тормышларыбызда һәм кылган гамәлләребездә. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о том, как быть другом Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям. Друг — это по-арабски вали, множественное число вали — это аулия. По-татарски это одно слово аулия. Иногда говорят, например, да, он аулия. Хотя аулия — это множественное число. Он аулия говорят, потому что у нас единственное число не используется вали. Вали используется только когда и человеку имя дают. Да, вот вали сидит у нас. И то не вали, валиуллах, как говорится, да. Вот поэтому вали у нас редко используется. А в основном множественное число аулия используют. Аулия — это значит друг Аллаха. Когда говорят он аулия, значит он друг Аллаха. Эта фраза законная. Потому что некоторые мусульмане не любят это слово, не признают ее. Там говорят, что нет такого понятия, нет каких-то отдельных людей. Аллах Тааля сам сказал, что есть вали, есть аулия. Аллах Тааля в Коране говорит, да, «Аля инна аулия Аллахи, ля хауфун алейхим ва ля хум яхзанун». Поистине, друзьям
те, кто друзья Аллаха, они не узнают страха, ни печали. То есть, значит, есть такое понятие, как аулия, вали Аллаха. Как же можно стать другом Аллаха? Вообще нам это нужно? Конечно, нужно. Если в этом мире у тебя есть могущественный друг, то проблемы решаются. Вот только что разговаривали, сидели, да? Один наш брат говорит, когда, говорит, я там что-то делал, мне пришлось кого-то подключать. Кого ты подключил? Могущественного друга, который имеет влияние на остальных, так скажем, да? Или когда ты приходишь в больницу, ты говоришь, я от Сан Саныча. К тебе уже отношения будут соответствующие, да, правильно? Полис не спросят, анализов не надо, оказывается, половиной. Только вот этот анализ нужен. Когда я пришел от одного человека к зубному, государственному зубному пришел, мне там просверлили, все сделали, сразу же снимок сделали, в руки отдали. Бабушки там сидят, ждут по часу, по 1,5 часа ждут. Оказывается, можно это и быстро сделать. Все это, оказывается, можно быстро сделать. Просто система так работает, что надо ждать час-полтора. Потому что час-полтора, если ты стоишь в очереди, это не считается за жизнь. Как у рыбаков. Да? И ты живешь дольше. Только так можно это объяснить. Но тем не менее, потом я так не стал сделать, потому что больше я этой услугой не пользовался. Почему? Потому что мне неловко стало. Я не знал, что так там надо будет заходить, что вот там через очередь там я выхожу, молодой, здоровый, а там бабушки сидят, ждут, как говорится, да? Поэтому уж я не стал, поэтому сразу не надо на меня камни кидать, да? Я потом все начал ходить уже в платные как бы места. Но тем не менее, когда ты приходишь от кого-то, многое легче делается. И есть один могущественный, который имеет влияние на все. И на прокурора, и на судью, и на врача, да? И на всех. На кого? Кто это? Естественно, это Аллах Тааля, Аллах Всевышний. Если ты будешь его другом, приходишь, говорит, я от Аллаха. Все. Тебе зеленая дорога. Везде. Везде. Конечно, тогда же не стоит говорить. Аллах уже оповестит его, что ты от Аллаха. Тебе даже говорить об этом не стоит. Он видит твое лицо, ты будешь стоять в очереди, так с бумагой, да? Так наивно смотреть, как этот кошка из Шрека, да? Такими глазами. А там выйдет человек, скажет, ты давай. Аллах его уже оповестил. Все. И ты идешь с бумагами, подаешь документы, и все. Вот поэтому, дорогие друзья, естественно, быть другом Аллаха, это значит и в этом мире жить хорошо, и в ахирате значит вот так вот без очереди прийти и без расчета зайти в рай. Стремиться к этому надо. А как к этому стремиться? Надо самому быть другом Аллаха. Если хочешь, чтобы Аллах Тааля был твоим другом. Каким образом? Во-первых, Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим, иннама валиюкум Аллах ва расулюху. Поистине ваш друг – это Аллах и его посланник. Не ищите кроме них друзей. Даже Аллах Тааля в Коране говорит, если вы взяли в себе в друзья неверующих, то вы неверующие. Я замечу слово, есть понятие друг, есть понятие товарищ, есть понятие коллега, там спутник, так скажем, да? Есть много понятий. Муж и жена. Вот слово друг, это по-русски переводится, да? Вали, это значит очень близкий тебе человек. Если твой самый близкий человек это неверующий, не мусульманин, то ты сам тоже неверующий. Твой самый близкий друг должен быть мусульманином. Ты можешь общаться с коллегой не мусульманином, вести дела с компаньоном не мусульманином, выйти в путь со спутником не мусульманином. Но другом у тебя, самым близким, должен быть мусульманин. Твой сосед может быть, ты можешь быть хорошим соседом для немусульманина. Но твой самый ближайший, самый хороший друг должен быть мусульманин в этой жизни. И он должен, хотя он живет там за 5 километров. Понимаете, вот разницу чувствуете? Не всегда мусульмане это понимают. Поэтому те, кто берут в себе друзья часто неверующих, они потом сами выходят из ислама или начинают грешить. Они берут их повадки. Такие же повадки начинают делать. Делать зина, матом ругаться и так далее, и так далее.
Самый ближайший друг – это мусульманин. Поэтому Аллах Та'аля говорит, ваш друг – это Аллах и посланник, это в первую очередь. Ваши друзья, Аллах Та'аля нам говорит. «Валлязина аману» – и те, которые уверовали, то есть верующие мусульмане. Вот приоритет ваших друзей. Аллах и его посланник, и те, которые уверовали, верующие мусульмане. «Аллазина юқимуна салата ва ютуна заката ва хум ракигун». И кто эти верующие? Которые намаз читают, закат дают и рукух делают. Ну, то есть поклоняются. Вот это самые ваши, это мусульмане, самые хорошие ваши мусульмане. Поэтому, так, дорогие друзья, мусульманин может быть плохим. Может быть плохим, невыносимым может быть. Вот иногда я читаю у нас в группе смс-ки, мне так хочется вернуться лет на 20 назад, на 25 даже, я бы сказал, да? Когда я много знал хороших матерных слов, и все это там выложить. Очень хочется. Но мусульмане. Они невыносимые, но они намаз читают, закат дают, рукух делают. Понимаете, вот что значит дружба. Когда идет речь о дружбе, о вали, ты уже ставишь дружбу ради Аллаха выше всего, а мирские какие-то его недостатки ты проглатываешь. Ты уже не замечаешь или прощаешь. Вот так дружили сподвижники сахабы. Они не дружили по мирским каким-то своим понятиям. Он мне не нравится. Просто так, да? Нет. Внешние сахабы, рады Аллаху анхум, возможно, даже были некрасивые. Невозможно, а точно даже. Вы понимаете, вот есть такие моменты, они тоже люди. Ты пришел к ним, вот внешне посмотрел. Вообще, вот арабов показывают красивых арабов в интернете, но там очень много некрасивых арабов. У арабов, я же вам рассказывал, у арабов есть такая традиция целоваться. Они целуются по-разному. И целуются щечку вот так, вот так. Я тоже приноровился там. Да, ну естественно, да. Ну как, я сразу влился в этот коллектив, так скажем, да. Но дальше поцелуев, конечно, не пошло, не беспокойтесь, там все нормально. Да? У них это нормально, это привычно. Но есть еще такой поцелуй. Носом в нос касаешься и... Ну, губы не касаются. Просто чмок идет. Носом в нос и чмок. И как-то так, то есть там смотрю, все так начали целоваться, и один старый страшный араб идет ко мне. Беззубый. Я же говорю, беззубый, старый, страшный, идет ко мне целоваться. Я его не вижу, я его не замечаю. Ну, реально, то есть надо же понимать, так, надо меру знать, надо, можно, конечно, там с кем-то ради приличия, как говорится, да, соблюсти традиции, но тут уже, ну, мусульманин, ничего не поделаешь, как говорится, да, ну, мусульманин. Нет, целоваться я все-таки не стал, убежал, потому что был молодой еще, слабый, как говорится. Понимаете, тоже есть люди некрасивые, поэтому ты не должен ориентироваться на это. Для тебя самый главный критерий – это что? Это мусульманин. Намаз читает, закат дает, ага, мусульманин. Он друг Аллаха, значит, он твой друг. С этим ничего не поделаешь. Да, по характеру вы несовместимы. Ну, значит, пореже общайтесь. Но это только не воюйте. Только не воюйте. Дорогие друзья, кто же такие гибадур рахман, друзья Аллаха, да? Как им стать, так скажем? Аллах Та'аля в Коране описывает таким образом. Ва гибадур рахман аллазина, и рабы милостивого – это те, которые ходят по земле смиренно. Они не высокомерные. Они смиренно ходят. Они не ходят, конечно, как забитые, но ходят смиренно. Имеется в виду, у них нет высокомерия ни в речи, ни в словах, ни в делах, ни в езде. Это значит смиренно ездить, нормально соблюдать правила. У нас же как? У нас не соблюдают правила две категории людей. Те, которые ездят на чипырках, они всех подрезают, да, это боевая чипырка, приоры туда же входят. И те, которые ездят на дорогих машинах. Вот этим двоим закон не писан. Средние соблюдают, поворотники включают еще. Женщин молчу. Это отдельная категория людей.
там поворотник, не поворотник, просто надо это милостиво смотреть на эти все вещи. Рядом обгоняешь, смотришь, если женщина, аузубилляхи, проезжаешь. И все. Там все, там уже ничего не надо делать. Вот эти две категории. Почему? Почему так? Потому что они не смиренно ходят. Молодежь, потому что кровь кипит на этих чепырках, приорах, ну и еще есть комплекс неполноценности, потому что они на таких машинах ездят, а они, когда всех обгоняют, у них это вот как-то реализовывается, этот комплекс, как говорится, да. Ну и на дорогих машинах у них на дороге, кроме них, никого нет уже. Там такие стекла специальные. Они фильтруют, и все машины исчезают. Когда заходишь в Мерседес, например. Я один раз сел так, смотрю, все машины исчезают. Ты только и чистая дорога. И все. Ездишь так. Все. Это из-за стекла, не из-за людей. Поэтому так вот они устроены, эти машины. Поэтому, дорогие друзья, смиренно ходить, это не значит ходить просто, это значит вести себя так. И в езде, и в разговоре, и в делах, и так далее. То есть эти люди не высокомерны. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Если к ним обращаются дураки, они говорят «салям, мир тебе». Они не отвечают. Они не отвечают. Если к ним из машины, там, из другой ругаются, они говорят, улыбаются, салам алейкум. Значит, я не прав? Да. Все. Потому что бессмысленно с дураком ругаться. Если это умный человек, можно ему объяснить. Если это не умный человек, то это бессмысленно. Пустая трата времени и нервов. Поэтому говоришь салям. Мир тебя и удаляешься. Не думай, что ты проиграл. И не думай, что он выиграл. Здесь в этом месте нет выигравших и проигравших. Потому что ты ради Аллаха промолчал. Для тебя важно мнение Аллаха, а не мнение этого дурачка. Аллах Та'аля говорит, скажи салям. وَالَّذِينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. И по ночам они поклоняются, эти рабы Аллаха. По ночам они поклоняются. Если у мусульманина свет горит дома, что он делает? Смотрит очередной сериал, да? Который бывает только в 11 или там в 12 ночи. Есть специальные фильмы, которые начинаются только с 11 или с 12. Какой-нибудь там хороший фильм, да? «Человек с бульвара Капуцинов», например. Какой порнуха Василевый. Bu yaşta әллә сез сөйләп утырасыз. Сез ике бабай совсем теге. Берсе мунчады, берсе нәрсә. Җегетләр инде сез вообще теге. Яшьләрдән чыкмый андый сүзләр. Дорогие друзья, вот поэтому, естественно, если ночью горит свет у мусульманина, значит он поклоняется. Потому что это верующий. И что он делает ночью? Он оставил сон ради Аллаха, ради поклонения. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Они постоянно делают дуга, чтобы Аллах удалил их от огня ада. Потому что огонь ада – это нестерпимое, нескончаемое наказание, от которого нет убежища. وَإِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا. Это самое плохое место, говорит. Они верят в это искренне. Когда они делают дуга, они не просят каких-то мирских богатств. Потому что все, о чем они думают о наказании Аллаха. Для них это реально, для них это важно, и для них это самое страшное. Может быть, для кого-то в этой жизни не самое страшное, например, там, думать о джаханнам. Может быть, на словах, но в сердце, возможно, мы потеряли страх, вот этот, чувство страха перед джаханном. Иначе мы бы вели себя по-другому. Но для верующих истинных рабов это на первом месте. وَالَّذِينَ إِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. И когда они тратят свои деньги, они не тратят все, исраф делая. Но имеется в виду здесь исраф делая, тратят, это значит тратят на ненужные вещи. Здесь не говорится о том, что ты все отдал, например, бедняку, нуждающемуся. Дело не в этом. Анфаку – это значит тратить еще бесполезно. Верующий мусульманин, он бесполезно тратить деньги не будет. Когда деньги появляются, иногда хочется потратить на что-то ненужное, прямо вот ужас. Я сам замечал, иногда захожу, например, в какой-то торговый центр, там ходишь, думаешь, о, это надо, они до сих пор лежат у меня. Некоторые эти вещи, там 2 штуки я купил, потому что которые купил сначала, я потерял уже их. Там дома где-то лежат, потом еще одну пришлось купить. Потому что они тогда тебе не нужны были. Вот так приходится тратить. Альхамдулилля, торговые центры сейчас закрыты. Сейчас уже так не тратишь, да? Лишь бы не научиться заказывать по интернету. И они, естественно,
не жадные. То есть они не тратят на все бесполезное, но они и не жадные. Они и не жадные, они посередине. Они знают меру деньгам и отношение к деньгам. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ. И кроме Аллаха они никому не взывают, не убивают никого, кого Аллах Та'аля запретил, кроме того, кого Он разрешил. То есть это специальное установление здесь есть, да? وَلَا يَزْنُونَ. Они не делают прелюбодеяний, зина, потому что мы сказали, кто любит Аллаха, он не может делать зина. Зина – такой грех, который надо любить. Без любви зина не делается, потому что без того, чтобы тебе нравилось и получать наслаждение, не получается. Ты плачешь, сам зина делаешь, так не получается. Можно пить водку и плакать. Да? Слезами. Что же я делаю? Какая же это я тварь там? Да, и пить водку. Это можно. Все русские так пьют. Вся Россия так пьет. Да? Сначала упиваются, потом какая же я там сволочь, там и начинают себя ругать. Это все понятно. Но зина так делать нельзя. Там идет игра, там идет наслаждение, там идет любовь. А потом уже можно плакать, но во время зина нет. Поэтому те, которые любят Аллаха, они не могут делать зина. Забыв об Аллахе, о своем друге можно делать. Но не забыв, нельзя делать это. Поэтому Пророк ﷺ говорит, когда человек делает зина, иман выходит из его тела. Кто это будет совершать, сделает большой грех. Дорогие друзья, вот эти люди, они говорят, приближенные Аллаха, истинные рабы и друзья Аллаха. Конечно, здесь несколько примеров всего лишь. В Коране очень много примеров рабов Аллаха и праведных людей. Самое главное, дорогие друзья, вот эти качества знать, в себе развивать и знать, что ты должен быть прежде всего другом Аллаха. И чтобы заручиться Его дружбой. И тогда будет правильная жизнь и правильное направление в твоей жизни. И не надо будет скитаться, мотаться, терзать себя мучениями выбора там и так далее. Не знать там, что делать, как поступить. Все, твой друг Аллах, и ты делаешь то, что Он тебе советует. И все. Вот нет каких-либо проблем в твоей жизни. Инша Аллах, дорогие друзья, стремиться к этому мы стремимся, алхамдулилля, потихоньку, конечно, мелкими шажками, но мы идем в этом направлении. По крайней мере, мне так кажется, я так вижу. И инша Аллах, дай нам Аллах убыстрить этот шаг, так скажем, да, и не забывать о своей цели. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.